Сәлем дуслар, Мәйдан телеканалында лайыклы хит тапшыруы. Бирдә без бар тик лайыклы җырларны гына тыңлыйбыз, һәм аны башкаручы җырчылар белән төрле кызыклы темаларга сөйләшәбез. Бераз гына ял итеп алганнан соң сезне кабаттан сәламләүебезгә шатбыз. Бүген сезнең белән мин, Илгиз Шәкуров. Нинди ел фасылын яратасыз дип сорасаң, күпчелек кеше җәй дип җавап бирер иде мөгаен. Җәй ул үзе бер аерым гомер кебек. Баштан зарыгып көтеп аласың, аннары ул үзенең күңелле вакыйгалары белән уза да китә. Һәм кабат көтү башлана. Лайыклы хит катнашучылары бу җәйгә нинди планнар белән кирде икән? Кем күбрәк эшләп калырга, кем рәхәтләнеп ял итәргә җыена? Июнь ае катнашучылары белән бүгенге тапшыруда шул хакта сөйләшербез. Башлаганчы шунысын искәртәбез, лайыклы хиттагы җырларның язмышын сез хәл итәсез. Яраткан башкаручыларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Тапшыру дәвамында экранда махсус QR-кодлар пәйда булыр. Шулар аша уссагыз, тавыш бирү турында тулырак белә аласыз. Һәм тагын шунысын да җиткерәбез, тавыш бирү хәзер Мәйдан телеканалының ВКонтактедагы рәсми төркемендә дә бара. Лайыклы хитны Алсу һәм Азат Фазлыевлар башлап җибәрә. Быел җырлы гаиләнең җәе бик җаваплы булачак икән. Тиздән Фазлыевлар бизнес белән бәйле бик җитди бер адымга барачак. Шуңа да хәзер бар вакытларын һәм көчләрен шуңа сарыф итәләр. Нәрсә турында сүз барганы әлегә билгесез. Алдан кычкырасы килми, сер булып калсын. Тиздән барсын да үзегез беләчәксез дип җавап бирде безгә Алсу Фазлыева. Ял дигәндә Фазлыевлар күптән түгел ял итеп кайткан инде. Киләсе отпусклары көз айларында гына булачак. Лайыклы хитта Алсу һәм Азат син дә булат, мин дә булат җыры белән катнаша. Карыйбыз. Сәңгәр синең күзләр, хәтеремдә сөям дигән сүзләр. Болытларны икәүбез озаттык, вәгъдә биреп мәңгегә яраттык. Син дә булат, мин дә булат, яуыр җиргә яңгыр булып, йөзик зәңгәр киңлекләрдә яраттык һәм яратылып. Син дә мин дә булат, яуыр җиргә яңгыр булып, йөзик зәңгәр киңлекләрдә яраттык һәм яратылып. Җилкән булыр безгә җылы җилләр, иркәләп һәм назлап иртән исәр. Бездә күктә шулай агылырбыз, ак болытлар кебек ашыгырбыз. Болытсыма синең зәңгәр күзләр, сине генә йөрәк һәр чак эзләр. Күкләргә күтәргән мине булып, яши хыялымда тик син булып. Син дә булат, мин дә булат, яуыр җиргә яңгыр булып, йөзик зәңгәр киңлекләрдә яраттык һәм яратылып. Син дә булат, мин дә булат, яуыр җиргә яңгыр булып, йөзик зәңгәр киңлекләрдә яраттык һәм яратылып. Яуыр җиргә яңгыр булып, йөзик зәңгәр киңлекләрдә яраттык һәм яратылып. Син дә булат, мин дә булат, яуыр җиргә яңгыр булып, йөзик зәңгәр киңлекләрдә яраттык һәм яратылып.
йөрәкләрендә. Яратып һәм яратылып. Валерий Назаровның җәе техника тавышын тыңлап, төзелеш материаллары сайлап, бик күп хәрәкәт итеп узачак. Төзелеш бизнесы белән шөгыльләнгән кеше буларак, аның өчен хәзер эшнең күп вакыты. Яздан башлап иләр төзи башлыйбыз да, кышка кадәр шул иләр дип чабабыз. Эш булганда эшләргә кирәк. Сөенәбез генә дип уртаклашты башкаручы безнең белән. Валерий әлбәттә иҗатны да калдырмый. Яңа җырлар, клиплар буенча сөйләшүләр алып бара икән. Бары тик гастрольләр генә тукталган. Аларны яңа сезоннан башлап җибәрергә уйлыйлар. Я тавышы начале. Тормышта бик җиңел түгел, табу үзең ишенне. Аббау мәхәббәтсез диләр, яратмаган кешене. Яратышып яшәү бәхет, яшәмәгез яратмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Кысылада балык булып күренә. Очраклы кавышудан күпме кеше үкенә. Һәр сарыда алтын түгел, һәр ятыр көмеш түгел. Кемнәндер калган ярлар күп, бәхеттән өлеш түгел. Яшәмәгез яратмый, яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Берәү уңга карап йоклый, берәү сул якка карап. Бар мендәрләр, зар мендәрләр, ике йөрәктә газап. Сөймәгәннәр белән түгел, сөеп өзелсен үзәк. Мендәреңә иптәш түгел, җаныңа иптәш кирәк. Яшәмәгез яратмый, яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Каршы алыгыз, Мәйдан телеканалында яңа исем Зәринә Әхмәдиева. Мин планлаштырырга яратмыйм, чөнки тормышымда көтелмәгән вакыйгалар бик еш була дип сүзен башлады ул. Күрәсең, Зәринә күңел кушуы буенча яши, озак уйлап тормый, тели икән эшли.
Зәринә Балтач районына Шубан авылы кызы. Аның белән сөйләшкәндә авылын бик яратуы аңлашыла. Мин анда көч туплыйм һәм илһамланам. Җәйнең бер өлешен авылда уздырырмын мөгаен дип уртаклашты Зәринә. Әхмәдиевлар гаиләләре белән Сочи якларының диңгез буйларына да барып кайтырга уйлап тора. Зәринә белән танышуыбызны әле алдагы тапшыруларда дәвам итәрбез. Әлегә исә аның җырын тыңлыйк. Игътибар экранга. Мин сине, син мине яратып, мәңге тигез бергә яшәрбез, мәңге бергә яшәрбез. Син, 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 сине генә мин яратам, синең турында һаман уйлыйм, син елмайганда җанга рәхәт. Син
Лайыклы китне Радик Гыймазетдинов дәвам итә. Җәй бу башкаручының иң яраткан ел фасылы булып чыкты. Җәй айлары бик кыска, һәр көне кадерле. Шуңа да матур мизгелләрне әллә кайдан читтән эзләмәскә кирәк. Мин үзебезнең якларда ял итүне хуплыйм дип сөйләде безгә Башкортстанда яшәп иҗат итүче Радик Гыймазетдинов. Татарстан белән Башкортстанның табигате чыннан да бик матур бит. Диңгез буйлары бер читтә торсын. Радик әфәнденең җәй айларына иҗади планнары да зурдан. Тыңлаучылары өчен 2 клип, 6 яңа җыр әзерли икән ул. Без исә уңышлар телибез һәм сүзне үзенә бирәбез. Сәмсез. Минем бу баянны нык аласы килә, минем акчам юк. Бу баянны алыр өчен сиңа беренчедән нарда уйнарга өйрәнергә кирәк. Соңдан инде нык тырышырга кирәк. Күңелләрне күтәрерлек Моңнарны алдың баян Минем белән гел юлдашым Дускаем кызыл баян Кызыл баян, кызыл баян Биетәдә җырлата Кошлар кунган телләренә Туеп булмай җырлап да Кызыл баян, кызыл баян Биетәдә җырлата Кошлар кунган телләренә Туеп булмай җырлап да Миңа бу баян кирәк. Синең акчаң бармы соң? Мин нык тырыштым. Минем белән кызыл баян Чыгайрак сәфәргә Кайгыларны оныттырып Җыр телендә дәшәргә Кызыл баян Биетәдә җырлата Кошлар кунган телләренә Туеп булмай җырлап да Кызыл баян Биетәдә җырлата Кошлар кунган телләренә Туеп булмай җырлап да Баян телләрендә уйный Якты кояш нурларын Дәртле баянга кушылып Җырлый кыз һәм улларын Кызыл баян Биетәдә җырлата Кошлар кунган телләренә Туеп булмай җырлап да Кызыл баян Биетәдә җырлата Кошлар кунган телләренә Туеп булмай җырлап да Кошлар кунган телләренә Туеп булмай җырлап да Туеп булмай җырлап да Җәйнең иң төп вакыйгаларының берсе ул Сабан туйлары. Туган якларны күреп килү, якыннар белән күрешү, ял итеп алу мөмкинлеге өчен яратабыз без ул бәйрәмне. Иҗат кешеләре өчен исә хәзер урак өсте. Башкалар ял иткәндә, алар эшли. Җәй җиткән саен төрле мәгълүмат чыганакларында җырчыларның Сабан туйларында күпме акча эшләү турында язмалар чыга башлый.
Кемдер 50 мең, икенчеләр 200 мең, ә башкалары бөтенләй миллион сорый имеш. Соннар белән эш итүне сабан туйларны оештыручыларга һәм җырчыларның үзләренә калдырык җәмәгать. Иң мөһиме бәйрәмнәр матур узсын, анда үзебезнең татар җырлары яңгырап торсын. Киләсе җырчыбызның сабан туйларда чыгыш ясаган өчен күпме акча алганын без белмибез. Әмма шунысы түгел билгеле, аны бик күп бәйрәмнәрдә күреп булачак. Каршы алыгыз, Мәйдан телеканалында Дилә Нигъматуллина. Бәхет вәгъдә итеп тагын язымыш, чакырасын ерак сәфәрләргә. Каршыга ачы җилләр исә дә, рәхәт кайтуы туган җирләргә. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Unutmagыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Unutmagыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Бер сүз әйтмә күңеле тулган чагым, калдырып китәмен тагын сезне. Изге үйтек, изге ният белән, дусларымыз атыр өчен мине. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Unutmagыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Сезнең җылы караш, сезнең елмаю, китмәс инде күз алларымнан. Тагын да әйләнеп кайтырмын бормалы язмышның юлларыннан. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Unutmagыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Unutmagыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Unutmagыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Лайыклы хит тапшыруын дәвам итәбез һәм бу минутларда безнең студиябезгә кунак та килеп керде. Автор башкаручы, продюсер, җырчы Гөлнур Галимова. Гөлнур ханым, бик шатбыз сезне күрергә, исәнмесез? Сәлам, Илгиз. Саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар? Гөлнур ханым, ниһаять барыбыз да көткән җәй килеп җитте, шулай бит. Без бу ел фасылын яратабыз, көтеп алабыз. Сезнең ничегрәк? Әллә инде сез башка чорны үз итәсезме? Һәрбер ел фасыллары инде матур булган кебек, җәй аенда яратмаган кеше юктыр. Җәй ае үзенең җылы кояшы, назлы җилләре, матур чәчкәле болыннары белән үзенә тарта. Шундый җәйне яратмыйчы мөмкин түгел, аны бөтен кеше дә ярата. Җәй көн инде менә күбрәк инде халык ял итәргә, матур болыннарга, сулыкларга барып, ял йортларына барып, шул җәй ае ял итер өчен дә бирелгән инде ул.
Һәм менә беләсезме, сез ял итү турында әйтеп киттегез, ләкин минемчә әле тагын икенче төркем кешеләр бар. Алар җәй көне теге ныграк җиңсызганып та эшли башлыйлар шулай бит. Ә сез үзегез менә кайсы төркемгә керәсез? Нинди планнар белән гомумән башлап җибәрдегез бу җәйне? Мин инде анысы ел фасылларын аерып тормыйм, җәй, кез, кыш дип инде. Но бераз барыбер җәй көне ял итеп алганнан соң, аннары дәртләнебрәк тагын инде көзгә табарак инде ныграк итеп эшләргә тотынасын. Ял итергә бармыйча булмый, ял итмәсән, каяндыр энергия алырга кирәк бит инде. Чит якларга барып, анда дәваланып, анда менә шуннан соң инде әзрәк көч-куәт тарта. Һәм инде менә эш, иҗат ягыннан карасак, нинди планнар белән башлап җибәрдегез бу җәйне? Планнар инде алар бер-берсенә үрелеп тә баралар кебек инде. Менә бу хит-парадта күрсәтәче клипны инде мин авылда, үзебезнең туган авылда класслашларыма багышлап төшергән идем. Анда инде авылдашларның теләге буенча да инде Гөлнур апа тагын бер клип төшерергә иде матур гына авыл турында дип инде бар минем шундый матур җырларым. Менә әгәр дә барып чыгалса инде август айында шундый бер теләгем бар. Алла бирсә. Менә бик матур быелгы җәй өчен инде бу, җәй өчен. Димәк, без сездән яңа клип көтеп калабыз, шулай бит, туган авылыгызда төшерелгән. Амин, шулай булсын, насип булсын. Менә минем инде теләгем шушы клипны карап, миңа инде әзрәк үзегезнең лайкларыгызны куеп, үзегезнең фикерләрегезне язып барсагыз, мин бик шат булыр идем. Бездә кунакта автор башкаручы, җырчы, продюсер Гөлнур ханым Галимова булды. Килүегез өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт, чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Шулай зурлап, мин сезнең белән очрашуларга бик шат. Яңадан да тагын очрашулар көтеп калыйк, Алла бирсә. Амин, шулай булсын. Дуслар, мин тагын бер тапкыр яраткан җырларыгыз өчен тавыш бирү мөмкинлеге турында искә төшерәм. Үз тавышларыгызны сез Мәйдан.тв сайтында һәм безнең ВКонтактедагы рәсми төркемебездә калдыра аласыз. Классташлар, кайда булсагыз да, исләремнән бер дә чыкмыйсыз. Бала чакның хатирәсе булып, күңел калларымда җырлыйсыз. Бер-берегезне аңлап, бердәм булып, мәрхәмәтле булып, һичшиксез. Бала чакның авыр минутында нишләр идем икән мин сезсез. Бер-берегезне аңлап, бердәм булып, мәрхәмәтле булып, һичшиксез. Бала чакның авыр минутында нишләр идем икән мин сезсез. Türlərində birgə şaqlar, bik bəxtli şaqlar unutmam. Dost həm tatı bulub yaşagənlər, xişin tılmay turğan minutlar. Bir-birimizni anlap, birdən bulub, mərhəmətli bulub, һичшиксез. Bala şaqның avır minutunda işlər idim ikən min sessiz. Duruşda biz şuq həm şayan idik, hər vaqtda buldıq bir bədin. Oqutuşlarımız bizgə bilim birdi, salıb bizlərinin ixlas söyüq işin. Göz aldımdan uza bala şoğum, yüreğimde məktəb yılları. Dostlarımdan hər şaq yerdəmgə əzir bulğan жылы улlarım. Bir-birimizni anlap, birdən bulub, mərhəmət
идем икән мин сезсез. Бер-беребезне аңлап бердәм булып, мәрхәмәтле булып һичшиксез. Бала чакның авыр минутында нишләр идем икән мин сезсез. Бала чакның авыр минутында нишләр идем икән мин сезсез. Нишләр идем икән мин сезсез. Лайыклы хитны Газизә дәвам итә. Яршыллының педагогика университеты студенты буларак, Газизәнең җәйгә иң төп максаты уңышлы гына сессияны ябу. Уку һәм иҗат белән бергә ул әле укытучылык эшендә алып бара. Мәдәни үзәктә вокал укытучысы булып эшли. Әмма бу эшеннән җәй айларында бераз ял итеп алырга өметләнә. Иҗат исә тукталмый. Яңа сезонга яңа җырлар әзерлибез. Җәй дәвамында берничә районда дискотекаларда чыгыш ясаячакмын дип уртаклашты безнең белән Газизә. Без яшь башкаручыга күңелле җәйләр һәм әлбәттә уңышлы чыгышлар телибез. Şara yuqdan yolğa çıqam, olar mini
Киләсе катнашучыбыз Сомат Нәбиуллин. Июнь айында ул тамашачыларны әниләргә багышланган җыры белән сөендерер. Соматның җәйгә ниндирәк планнары бар икән? Әйдәгез бу хакта аның үзен сөйләтик әле. Хәерле кич, дуслар. Чыннан да җәй инде ул бик матур чор. Җәйне бик яратам, чөнки үземнең туган көнем җәй көне шулай ук. Бик яратам җәйне, җәйге кичләрне. Җәйгә планнар шулай ук зурдан. Әлбәттә инде яңа җырлар, яңа концертлар. Җәйге сезон инде Сабантуйлардан башлап җибәрәбез. Инде Алла бирсә Сабантуйларда быел Күкмара якларында, Кайбыш якларында, Әлмәт якларында булырга планлаштырам. Әлбәттә инде яңа җырлар, клип төшергә исәп бар. Һәм инде әлбәттә ял итү, улларым, балаларым белән, гаиләм белән ял итеп кайтырга шулай ук планнарда бар. Жанга рәхәт булып куя, тавышыңны ишетсәм. Иң якын кешем син әни, син җирдәге фәрештәм. Иң кадерле ниләргә, кадерлем диеп дәшик. Тагын бик күп еллар әле, әниле булып яшик. Әниле булып яшик. Син өйрәткән дугаларны йөрәк түрендә йөртәм. Теләкләрем теләп сиңа кабатлыйм һәр көн иртән. Иң кадерле ниләргә, кадерлем диеп дәшик. Тагын бик күп еллар әле, әниле булып яшик. Әниле булып яшик. Жылы безнең өебез, без сиңа гомер буена рәхмәтле һәрберебез. Кадерле ниләргә, кадерлем диеп дәшик. Тагын бик күп еллар әле, әниле булып яшик. Әниле булып яшик. Кадерле ниләргә, кадерлем диеп дәшик. Тагын бик күп еллар әле, әниле булып яшик. Әниле булып яшик. Әниле булып яшик. Киләсе башкаручыбыз Айгөл Хәернасова җәйне бик ярата. Күпләр аны җырчы буларак белсә дә, Айгөлнең тагын бер һөнәре бар. Ул мәктәптә укытучы булып эшли. Озын уку елыннан соң җәйне укучылар да, укытучылар да көтеп ала. Бераз ял итеп, яңа көч туплар вакыт җитте. Ниһаять дип уртаклашты Айгөл. Әмма башкаручы 3 ай буе ял итәчәк икән дип уйлый күрмәгез. Айгөлне җәй айларында күп чыгышлар көтә икән. Концертлар, Сабантуйлар, Мәскәү, Питер, Сахалин якларында да күреп булачак аны. Бер артлы юллар уза, көмеш истәп чәчләремә, шулай да
Мин ышанам яшен булып яшнәренә. Без бичергә якты җылы, яместергә яратылган. Китмим әле яшьлегемнән, яз көннәре арасыннан, яз көннәре арасыннан. Уйлар әле шактый зурдан, язлар алып килү көздә. Алда әле ак өметләр, йөрәк һаман 18дә. Без бичергә якты җылы, яместергә яратылган. Китмим әле яшьлегемнән, яз көннәре арасыннан, яз көннәре арасыннан. Яшыл гөлләргә килә һаман сөенәсе, ялый көлә, яна көйә, яратасы сөеләсе. Без бичергә якты җылы, яместергә яратылган. Китмим әле яшьлегемнән, яз көннәре арасыннан, яз көннәре арасыннан. Бичергә якты җылы, яместергә яратылган. Китмим әле яшьлегемнән, яз көннәре арасыннан, яз көннәре арасыннан. Без бичергә якты җылы, яместергә яратылган. Китмим әле яшьлегемнән, яз көннәре арасыннан, яз көннәре арасыннан, яз көннәре арасыннан, яз көннәре арасыннан. Хит-парадны Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар дәвам итә. Җырлы гаилә июнь аенда телисеңме җыры белән иң яхшысы булу өчен көрәшә. Хәйретдиновлар һәр вакыттагыча хәрәкәттә, җәйләре дә шулай узып китәр ахыры. Бу хакта алар үзләре сөйләр. Сүзне Хәйретдиновларга бирә. Безнең бу елга җәйгә планнарыбыз бик зурдан. Алла бирсә, эшләргә һәр вакыттагыча, туйларда, никахларда, сабан туйларда, авыл бәйрәмнәрендә, Аллага шөкер, бер буш көне бездә юк диярлек. Шуңа күрә матур итеп хезмәт итәргә насыйп булсын, Алла бирсә, эшләргә насыйп булсын. Әлбәттә инде шул малларның рәхәтен күреп, бәрәкәтен күреп яшәргә насыйп булсын, Алла бирсә. Шул хәтле вакыт юк, хәтта Рамил апагызның видеога төшәргә дә вакыты юк. Менә шулай утырып тора, киемнәрен әзерләй, Алла бирсә. Шулай алга, бар тик алга. Телисеңме яңгыр тамчысыдай, тамып керәм синең төшеңә. Учларыңа тамып төшү бәхет, синдә якын сөйгән кешеңә. Телисеңме назлы җилләр булып, иркәләрмен сине ритеңнән. Кояш нуры булып килеп алам, иренеңнән кайнар җитеннән. Телисеңме назлы җилләр булып,
җилләреңдә сиңа илтәр юлны табармын. Телисеңме назлы җилләр булып, иркәләрмен сине битеңнән. Кояш нуры булып үбеп алам, иренеңне кайнар читеннән. Телисеңме назлы җилләр булып, иркәләрмен сине битеңнән. Кояш нуры булып үбеп алам, иренеңне кайнар читеннән. Кояш нуры булып үбеп алам, иренеңне кайнар читеннән. Кояш нуры булып үбеп алам, иренеңне кайнар читеннән. Бер сәгать дәвамында матур җырлар тыңладык, клиплар карадык, башкаручыларның җәйгә планнарын белдек. Шуның белән бүгенгә лайыклы хит тапшыруы тәмам. Сезне төгәл бер атнадан кабат көтеп калабыз. Дуслар, лайыклы хитта үзегезгә ошаган җырлар өчен тавыш бирергә онытмагыз. Аларның язмышын сез хәл итәсез. Моның өчен җырның исемен 5533 номерына юлларга кирәк. Тулырак мәгълүмат мәйдан.тв сайтында. Тавыш бирү шулай ук безнең ВКонтактедагы рәсми төркемебездә дә бара. Бүген сезнең белән мин Илгиз Шәкуров һәм безнең иҗат төркеме булдык. Без сезгә күңелле, рәхәт һәм истә калырлык җәй телибез. Күрешербез.